Мостай Кәримдең «300 егет» шигырын Илгиз Таһиров укый. Канга мансылып тууган бер иртәне, дошман үткәс тапап илдең сиктәрен кыскырды ватан, изге яу оранын. Шул оранды кабатланы уралым, күкрәп килде был өн безнең яктарга. Башкорттарым, атланыгыз аттарга. Ошу хәтәр сәгать, хәтәр көндө без 300 егет бер авылдан күллебез 300 ат. Өярләнек иңдандарын, баскан сакта оскын уйнаткандарын. Озатты ил, атайдар баш эймәне. Хөйгән ярдәр ах калабыз тимәне. Илап-илап бирмәнләр анттарды, тик маңлайдарын үптеләр аттардың. Яш күрһәтмәй катып калды әсәйдәр, сөнки шундай йола яшәй Рәсәйдә. Егет китһә яударга хак эш менән, сылатмайдар уның юлын яшь менән. Үзе калһа, аты кайта бер урап, аты калһа, даны кайта яңгырап. Шундай улдар үстерделәр Рәсәйдә, шул 4 елда сәс агарткан әсәйдәр. 300 инек бер авылдан күллебез, кайтып ишек какманы 150 без. Тупрак булды уларга яу яланы, тик булманы хәбәрһез югалганы.